Хайырлы кеш, исәнмесез дүшәмбе эфирын Татарстан хәбәрләре белән дәвам итәбез. Студиядә бүген Айгөл Бәдретдинова. Быел Тассырның 100 еллыгы. Без тапшыруда бу данлы тарихның һәр көнендәге вакыйгаларны барларбыз. 1965 елның 13 гыйнварында Тассырда Түбән Кама районы оеша. РСФСРның Югары Советы шул хакта чыгарган указ бар. Район үзәге итеп эшчеләр бистәсе билгеләнә. Соңыннан ул шәһәр статусын алачак. 2-3 ел эчендә Түбән Кама зур, төзек кала булып үсеп чыга. Без дәвам итәбез, хәзер көннең төп яңалыкларына күчәбез. Юлларда бөкеләр, ишек алларында карлы бутка. Юллар бик начар. Карлы Казаннан Рәмзилә Гафиятуллина. Казанда өлешләп түләп алданучылар көткән 9 йортның 6-сын төзеп бетерү буенча килешү бар. Бүгенге көндәге застройщиклар аннан китергә тиеш, янда застройщик булырга тиеш федераль фонд. Калганнарның язмышы ни хәлдә? Гөлназ Сайфетдинова. Алар вакыйгалар үзәгендә. Журналистика үлмәячәк. Һаман да кирәк кешеләр. Россия матбугаты көнен Татарстанда ничек бәйрәм итүләрен телевизия мәҗитүгә күрде. Бүген Казанда аз кирмле гаиләгә яңа туган балалар кирәк-яраклары тутырылган тартма тапшырылды. О, это матрасик, да? Бу тартма кемнәргә бирелә? Чупан Касыймова белеште. Карлы циклон бу дүшәмбе бөтен районнарны каплап алды. Инде иртәнге сәгатьләрдә үк Казанда гына 9 баллы транспорт бөкеләре теркәлгән. Юл хәрәкәтләре саны берничә сәгатьтә 100дән артып китә. Бу тәүлеклек нормага тең. Урам һәм трассаларга иң зур күләмдә техника чыгарыла. Тиешеналар карны чистартып җитешми һәм ни өчен синоптиклар тынычландырырга иртә дип белдерә Рәмзилә Гафиятуллина. Тышта буран кытыра, әмма беркем дә өйдә утырмый, эшкә ашыгалар. Казанда дүшәмбе иртәсе шулай башланды. Юлларда 9 баллы бөкеләр, ишек алларында йөреп чыккысыз бутка. Хәзердән чистартмаган йөрибез. Пробкада тордым бүген. 1 сәгать эчендә барып җиткәнмендер. Опоздал на экзамен. Казан урамнарында бөкенең озынлыгы 5 километрга җитә. Башкала өчен бу рекорд дип белгечләр. Аеруча Совет районында хәл аяныч, вазгыятьле хәрәкәтләр дә катлауландыра. Көннең беренче яртысында гына шәһәрдә 111 авария теркәлгән. Чагыштыру өчен кичә тәүлек буена шул кадәр. Везде затор. Дороги грязные. Гололед сильный. Казан кар әсирлегендә калган кебек тоелса да, метеорологлар сүзенә караганда, бүген яуган карның калынлыгы 1 сантиметрга да тулмый. Урыны белән 4, урыны белән 9 миллиметр. Бу айлык норманың якынча 5тән 1 кадәр. Социаль челтәрләрдә дә көннең төп темасы кар. Кемдер ишек алдыннан 40 минут чыга алмый азапланган, кемдер күпердә 15 минут утыра, кемдер эшкә 1 сәгать бара. Машина йөртүчеләр бөтен гаепне коммуналь хезмәтләрдән күрә. Беренче чиратта җәмәгать транспорты йөри торган юлларны чистартабыз, аннары җәяүләр сукмакларын, калган урамнарны кардан арындыру төнлә башкарылачак. Казан урамнарында бүген кардан чистартучы 300дән артык машина, ярты меңләп эшче чыгарылган. Республика транспортчылары өчен дә бүген кызу көн. Буран бөтен булган техниканың яртысыннан артыгын юлларга куалап чыгара. Количество техники увеличилось, и на данный момент стало 793. Нормально. Терпимо. Түбән Камада да вазгыять охшаш. Иртәнге сәгатьләрдә шәһәрдә күз ачкысыз буран тулады. Работаю с 6 утра без перерыва. Әмма барыбер карны җиңә торган түгел. Монда да халык юлларның тиешенчә чистартылмавыннан зарлана. Юллардан начар чистарталар, тротуардан ардан йөрү бик кыен. Түбән Кама өчен көенечкә әйләнгән кар чаллыларга сөенеч. Монда чын кышның җитүен зарыгып көткәннәр, шуңа да әлегә кар тансык диләр. Кыш башланды, кар юк. Көннәр яңгыр явып ята декабрь айларында. Шулай угас бу кар өчен шатланып кайтырабыз. Әлмәттә дә кар күп ява. Чистарту-чистартмау буенча фикерләр төрле. Гололед и плохое сцепление с дорогой. У нас городские улицы хорошо чистят. Коммуналь хезмәтләрнең кышка әзерлеге шундый көннәрдә сынала. Әлегә күп җирләрдә билге канәгатьләнерлек түгел, ә сынаулар әле моның белән генә төгәлләнми. В четверг Бу пәнҗешәмбе көнне республика халкын тагын бер сынау көтә. Секундына 18 метр тизлек белән исүче җил, юеш кар көтелә. Соңрак аның яңгырга әйләнүе ихтимал. Һава температурасы 4 градуска кадәр җылытачак. Гомумән алдагы 10 көн 11 градуска җылырак булачак дип фаразлыйлар. Шулай булгач, качману бәйрәмдә дә зәмхәрир салкыннар көтмәгез. Рәмзилә Гафиятуллина, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Казанда рөхсәтсез барлыкка килгән 7 кар түге урынының бүгенгә берсе дә юкка чыгарылмаган. Чираттагы рейд дәвамында Татарстан экологлары шундый нәтиҗәгә килде. Алар кар ява башлаганнан бирле тикшерә. Җир хуҗаларына кисәтү ясала, чүплекләрдә карны пробага алалар. Кайчак нинди гаҗәеп әйберләр ачыклана. Рания Абдрахманова белеп кайтты. Безнең монда примерно 40 КАМАЗ тирәсе
қар бар. Минск урамындагы бу урын ачыкланган вакыттан нинди булса шундый хәлдә. Экологлар аны узган атнада таба. Җирнең хуҗасын билгелиләр, урын чистартылырга кушыла. Журналистларга бүген исемен атамадылар, чөнки тикшерү бара. Рейд буенча йөреп таптык бу свалканы. Хәзер вакытта монда безнең кар пробалары алынган. КамАЗлар артыннан яки барабыз, андый вакытларда табабыз. Я үтеп барганда һәм без монда, например, тотабыз икән, әгәрдән нарушать иткән кешене. Без чакыртабыз МВД сотрудникларын һәм алар белән бергә уже объяснениелар, актлар ниләр язабыз. Әлеге территориягә теләсән инде йөк машинасы керә алмый, чөнки күргәнегезчә ул менә шушындый чылбыр һәм менә шушындый йозак белән бикләнгән. Димәк, бары тик йозакның ачкычы булучылар гына бу җиргә кар түгә алган дигән сүз. Шушында ук кар түгәбез дигән белдерү, аның буенча шалтыратып карадык. Абонент временно недоступен. Мондай урыннарны бер яктан рейдларда тапсалар, икенче яктан халык хәбәр итә. Ел башыннан Татарстанның экология министрлыгына 65 мөрәҗәгать килгән. Без хәзер чираттагы рөхсәтсез кар бушату урынында һәм әле 2 көнлек кенә биредә вазгыять. Менә мондый булса, бу фотоны экологлар төшереп алган. Хәзер исә күргәнегезчә биредә тип-тигез аны карны иттергәннәр һәм хәтта аны иттергән техника да шушында ук тора. Әмма экологлар сүзенә караганда, хәлдән мондый чыгу юлы гына аларны канәгатьләндерми. Шунысы кызык, Бохара урамындагы бу территориядә Минск урамындагы рөхсәтсез кар түгү урыны хуҗасыныкы булып чыккан. Хәзерге вакытта бу безнең кисәтүләрне үтәү дип саналмый. Ул монда булган бөтен карны законлы кар җибетү пунктларына чыгара тиеш. Бүген Казанда кар түгү өчен рөхсәт ителгән 8 пункт бар. 8 кар эретү камерасы эшләп тора. Анда карның 1 тоннасын 377 сумга кабул итәләр. Шуңа бәя санкциясыз мәйданнар барлыкка килү сәбәпләренең берсе дә экологлар. Алынган кар үрнәкләрен лабораториядә тикшергәннән соң җаваплы затларны судка бирәчәкләр. Штраф 250 мең сумга кадәр. Җинаять җаваплылыгына да тартырга мөмкиннәр. Рания Абдрахманова, Александр Лабонов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов белән Минтимер Шаймиев изге ана иконасы чиркәвен торгызу эше белән танышты. Аларны Казан һәм Татарстан митрополиты Феофан узатып йөри. Гыйбадәтханә тарихи материаллар, рәсемнәр, сызымнар буенча беренче рәвешендә эшләнә. Кунаклар Мәгарә храмын карый. Аның нигезе ныгытыла һәм яңадан өске өлеше төзелә. Рөстәм Миңнеханов башкарылган эшнең мөһимлеген ассызыклап, бинаны төзү авыр түгел, иң мөһиме мирасны саклап калу дип. Подрядчы тышкы бизәлеш эшләрен тәмамлаган, эске храмда эчке бизәлеш эшләре кала. Бүген Рөстәм Миңнеханов Казан һәм Татарстан митрополиты Феофанга Тассир оешуга 100 ел медален дә тапшырды. Бүләк милләт һәм конфессияара тынычлык, бердәмлекне ныгытуга, рухи мирасын саклауга керткән өлеше өчен бирелә. Бу бүләк безнең уртак нәтиҗәле эшебезнең шаһиты булып тора. Сезгә рәхмәт әйтәсем килә. Медальнең шулшындый изге урында тапшырылуы да мөһим. Бүген илдә беренче газет чыккан көн 1703 елда Петр I указы белән ведомости басыла башлый. 1991 елдан ул Россия матбугаты көне. Бүген Татарстанның мәгълүмат чаралары мөхәррирләрен парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Интернет социаль челтәрләр заманында профессиональ журналистика турында фикерләрне Фәйрүзә Мәҗитова тыңлады. У нас приезжало очень много купцов, была развита торговля. Россия матбугаты көнен Милли музейда билгеләп итү очраклы түгел. 2020 республикада Тассирның 100 еллыгы шигаре астында узачак. Ел вакыйгаларга, юбилейларга, сәяси чараларга да бай булачак ди Фәрит Мөхәммәтшин. Президент сайлавы, муниципаль депутатлар өчен тавыш бирү, Владимир Путинның илкүләм проектлары үтәлешен яктырту да алгы планда калачак. Через вас и вместе с вами должны найти консенсус, согласие и поддержку населения в реализации этих проектов. Где идет отставание, вы об этом должны говорить. Бүген Татарстанда меңнән артык масса күләм мәгълүмат чарасы теркәлгән. Бу телевидение, басма матбугат, электрон газеталар, шәхси интернет порталлар. Интернет заманы булса да профессиональ журналистикага ихтыяҗ арта ди каләм ияләре. Иң төп мәсьәлә нәрсә күрсәтәбез, нәрсә сөйлибез, нинди сүз белән барып җитәбезме, юкмы? Һәм журналистика үлмәячәк. Һаман да кирәк кешеләр үзенең фикерен туплап, аны кешегә җиткереп җитүче. Блогерлар да алар менә профессионализмга омтылачак. Һәм бу шартларда журналистлардан нәрсә сорала, алар бүгенге менә шушы заманча тенденцияләрне үзләре аңларга тиеш, чөнки аңламасаң син артта калачаксың. Иң-иңнәргә дәүләт бүләкләре. Безнең каналның яңалыклар буенча генераль директоры урынбасары Мәдинә Тимерҗанова мактау грамотасына лаек.
федераль телеканалларының җирле басмаларының да эше билгеләп үтелде. Тамашачы сиңа никадәр гадел булуыңа карап бәя бирә. Беренче чиратта ул турыда онытмаска кирәк. Шатландырып булмый, көн сайын укучыларыбыз саны арта дип. Ләкин Аллага шөкер, алар бар. Бүген бирелгән рәхмәт хатын шушы эшемә бәя итеп кабул итәм. Республика мәгълүмат чараларының еллык эшчәнлегенә тулаем бәяне дә тиздән бирәчәкләр. Татмедиа агентлыгының коллегиясе көтелә. Фирүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Казандагы 9 проблемалы йортның 6-сын төзеп бетерү буенча килешкәннәр. МЧС комплексына караган 3-сен һәм Достоевский урамындагы 57-нче йортны федераль фонд ярдәмендә торгызачаклар. Бүген бу хакта эшлекле Душанбе киңәшмәсендә хәбәр иттеләр. Эскроу счетка күчү фатир бәясенә нинди йогынты ясый? Тулырак Гөлнар Сайфетдинова. Проблемалы йортларның 3-се МЧС комплексында быелаларның барсында да эш башланырга тиеш. Әле свайлар гына кагылган 3-нче һәм 4-нче номерлы йортларның проекты эшләнеп, дәүләт экспертизасы уза, төзелешкә рөхсәт алынган. Тәмамлау өчен өлешләп түләүдә катнашучы кешеләрнең хокукын яклау буенча федераль фонд белән килешү бар. Достоевский урамындагы 57-нче йортта шушы ук схема буенча торгызылырга тиеш. Подрядчылар конкурс нигезендә билгеләнәчәк. Жилой дом номер 2 ЖК «Молодежный» будет достраиваться подрядчиком в лице группы компании «Ахташ». Молодежный комплексы һәм Заслон урамындагысын төзеп бетерү буенча да уңай карар бар. Алар республика фонды аша торгызылачак. Төзелеш подрядчыга җир участогы бирү хисабына финанслана. Калган 5-нче дом молодежный комплексында и 3-нче, 6-нче дом 71-нче кварталда свей домнары. Булар буенча безнең обращение бар федераль фондка о том, чтобы аларны шушы менә беренче әйткән системага, схемага кертү буенча. Казанда экскроу счет кулланып төзелгән беренче йортта бар, аның үз кыйммәте 8%-ка артыграк булып чыккан. Внедрение новой схемы вы можете... Бу мәсьәләне күз уңында тотарга кирәк. Яңа схема әлегә кулланыла гына башлады. Башлангыч этапта тискәре якларына йогынты ясый алабыз. Өстәвенә Татарстан президенты торак базары үсеше буенча эшче төркемне җитәкли. Бүгенгә Казанда экскроу счетлар кулланып 30 объект торгызыла. Калган 76-сын иске схема буенча төзиләр. Узган ел 5 проблемалы йортны кулланышка тапшырдылар. Гөлнар Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Һәм теманы дәвам итеп, Казанда торак күләме артуга нәрсә этәргеч була ала? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасынан укып белә аласыз. Казанның 104-нче бакчасына йөрүче балалар бүген Дуслык урамындагы башка бакчага һәм якын тирәдәге учреждениеләргә килде. Исегезгә төшерәбез, узган атнада 104-нче бакчаны Роспотребнадзор япты. 61-нче елда төзелгән бина капиталь ремонтка мохтаҗ. Роспотребнадзорның аңа 1 ел элек күк дәгъвасы булган. Идән, түшәм, тәрәзәләр бигискә, әмма чара күрелмәгән диләр. Әмма шәһәр башкарма комитетында әйтүләренчә бина авария хәлендә түгел. Бүген 8 март урамындагы учреждениегә йөргән 100 баланы якын тирә бакчаларга урнаштырганнар. Просто удивительно, почему родители до сих пор не знали об этом. Әтиәниләр ни өчен хәбәрдар булмаган, безнең өчен бу табышмак. Хәзер мәгариф идарәсе хәлне үз контрольне алды. Балалар бакчасы җитәкчелеге белән сөйләштек. Балаларны 14 бакчага урнаштырдылар. Кемгә кайда йөртү җайлырак, һәр очрак аерым карала. Яңа туган сабыйларга бүләкләр 1 гыйнвардан республикада аз киремле гаиләләргә махсус тартмалар бирелә башлады. Биредә подгузниктан алып бишеккә кадәр кирәк яраклар тупланган. Бүген Казанда аны беренчеләрдән булып Шәфганиевлар гаиләсенә тапшырдылар. Яңа елда демография илкүләм проекты буенча тагын берничә кагыйдә гамәлгә керде. Алар турында тулырак Чулпан Касымова. Руфина кечкенә Ралина белән игә кайтырга җыена. Әлеге сабый гаиләдә 4-нче бала булып дөньяга килә. Карина, Эвелина һәм Яс әтиләре белән сеңелләрен каршы алырга килгән. Хәзер алар әниләренә зур бурычы булуларын аңлый. Помогать, о ней заботиться. Молодец. Я честно рад. Дети — это счастье, радость в доме. Минем өчен балалар ул тормышның яме. Алар йөгереп йөрсәләр дә, ярамаган гамәл кылсалар да, мин аларга ачуланмыйм, чөнки мин үзем дә күп балалы гаиләдә үстем. Поздравляем вашу семью с рождением малыша. Шәфганиевлар гаиләсенә бүген яңа туган бала кирәк яраклары тутырылган тартмада тапшырылды. Ул Рөстәм Миңнеханов карары буенча уртача кереме яшәү минимумыннан кимрәк булган гаиләләргә бирелә. Моның өчен социаль яклау үзәгеннән керем турында белешмә алырга кирәк. Районда хатын-кыз пропискада тора икән, үзе Казанда тапкан икән баланы, һәм инде ул шул коробканы, ул аның кереме әз икән, ул шундый соцзащитада справканы алып, үзенең яши торган урынында, роддомда алырга мөмкин. Нужны на первое время. Монда беренче вакытта кирәкле барлык җиһазлар да бар.
Демография һәм сәламәтлек саклау ил күләм проектлары буенча быел тагын берничә кагыйдә гамәлгә керде. Беренчесе, 5 яки оннан да күбрәк бала тәрбияләүче гаиләнең кереме яшәү минимумыннан кимрәк булса, өстәмә компенсация каралачак. Икенчесе, күп балалы гаиләнең шулай ук кереме әз булса, балалар бакчасына түләнгән акча 100% кире кайтарыла. Өченчесе, шулай ук күп балаларга кагыла. Бу очракта дарулар өчен 10 меңлек электрон сертификат әзерләнгән. Шулпан Касымова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдағы минутларда. Чаллыда хәрби комсомол дружинасының 50 еллыгын билгеләп үттеләр. Әлеге бәйрәмне Илшат Аюбов күреп кайтты. Татарстанның иң матур кышкы авылы нинди? Иң матур бизәлгән җирлек республика конкурсына ничек әзерләнгәннәр? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Республикадагы мәдәни күңел ачу программаларында татар теле, рус теле белән тигез дәрәҗәдә кулланылырга тиеш. Бу хакта хәзер министрлар кабинеты карары бар. Аны премьер Алексей Песошин имзалаган. Хөкүмәт порталында урын алган документта билгеләнгәнчә, чараларны алып барганда һәм аларга реклама ясаганда телләр тигез дәрәҗәдә кулланылырга тиеш. Халыкара чараларның рәсми теленә килгәндә, нинди ил кунаклары булуга карап, аны оештыручылар уртак фикергә килеп хәл итәчәк. Быел Тассыр оешуга ЕСә хәрби комсомол дружинасына 50 ел, зур төзелешкә 70-нче еллар башында 100 меңләгән кеше килә башлый. Берничә дистә милиционердан гына торган хокук саклаучыларның эше авырлаша. Комсомол хәрби дружинасын төзү турындагы карарны шул вакытта кабул итәләр дә. Анда эшләүнең үзенчәлекләрен ветераннар Илшат Аюповка сөйләде. 50 елдан соң да алар үзләрен 20-дәгедәй хис итә. Яшенеп узган яшьлек бушка узмаган. Ул вакытлардагы комсомол дружинасы егет кызлары бүген дә шул ук рухта яши. Станция обязательно мы появлялись на штаб, собирались и ходили по улицам. Ну где там народ собирается, дусты калды менә. Бүген елган дуслар да менә дуслар. Монда барса исәнләшәбез, күрешәбез. Шәһәрдә кайбер тәртипсезлекләрдә алар үзләренең милиция гына түгел, аларның да хезмәтләре дә булды. Еллар үткән саен аларның хезмәте онытылмый. Комсомол хәрби дружинасы Тассыр 50 еллыгы көннәрендә оеша. Бу Чаллыда зур үзгәрешләр башланган чор. 30 мең халкы булган Чаллыга автогигант төзелеше башлануга елына 100 мең кеше килә башлый. Ә Чаллыда ул вакытта нибары 67 милиция хезмәткәре исәпләнә. Көн кадагына тәртип саклау мәсьәләсе баса. Һәм моны хәрби комсомол дружинасыннан башка эшләп булмый. 1970 ел башында Казан авиация институтында эшләп килүче дружинаны Чаллыда да ачу карары кабул ителә. Шул елда уку йортын тәмамлаган бер төркем егетләр КАМАЗ төзелешенә килә. Беренчеләр арасында Виктор Андреев, Леонид Штейнберг, Сергей Лобановлар була. Приехал по распределению сюда и начал работать сразу. Мин уку йортын 1973 елда бетердем һәм монда килдем. Хәрби комсомол дружинасының каидагы иң яхшы традициялары монда күчте. 20-30 кешедән торган дружина 70-нче елларда 400-дән артык кешегә җитә. Милиция хезмәткәрләре белән берлектә авыр операцияләрдә дә катнашалар. Җинаятьчеләрне тоткарлаганда кемнәрнеңдер гомере дә өзелә. Бүген аларны да искә алдылар. Это вечер памяти их товарища и друга Артема Айдинова. Он пал от руки бандита. Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның иң матур кышкы авылы исеменә 43 районнан 100дән артык торак пункт дәгъва кыла. Кардан, боздан ясалган сыннар, шугалаклар, үзенчәлекле чыршылар. 7нче ел республикада иң матур бизәлгән һәм иң күңелле чаралар оештырган районнар арасында конкурс уздырыла. Быел кар булмагач, утларга һәм үзенчәлекле арт объектларга игътибар зур. Кем ничек тырышкан? Алдагы материалда. Юк, Европа түгел, Теләче районы Баландыш авылы җирлеге бу. Узган елны конкурста катнашып җиңү яулаган төбәк быел тагын да ныклап әзерләнгән. Оныклар, балалар бетеребез 9. Абдрахман Тимирбаевның ишле гаиләсе башлап җибәрүчләрнең берсе. Кар юк дип тормаганнар. Бәйрәм мөхитен гирляндалар элеп тудыралар. 133 йортлы авылда берәү дә читтә калмый. Башка елларны без үзебез мондый нәрсәне күрмәгәч, башка төбәкләргә, башка районнарга барабыз, чыршылар карарга, ә безгә киресенчә үзебезгә килә. Бу безнең өчен бик зур сөенеч.
Бизеп кенә калмыйлар, концертларда оештыралар. Хәзер бу тагында күңелле. Үзәк мәйданда быел шугала, хоккей мәйданчыгы, боз шәһәре ясыйлар. Бер бизәлми калган агач юк, боз сыннары истәлекле даталар белән бәйле. СССРның 100 еллыгы, Бөек Ватан сугышына 75 еллыгы. Менә без ул темаларга да кирип, балалар белән, семья белән таулары, ниләре бөтен әйбер бар. Катукта ясап куйганнар конкида шуарга. Бу әкияти дөнья Яшелүзән районы Олы Ачасыр авылында. Монда чишмәсенә хәтлек бизәлгән. Кыш бабай, кар кызы, ел билгесе күсе, бу сыннарга караганда кайдан шул хәдәр кар таптыгыз дип сорыйсы килә. Авыл халкы карны күп иттереп җыеп, зур территорияларда җыйнап инде кар сыннары ясадылар. Узган ел бу паркны президент грантына төзекләндерәләр. Быел иң яхшы бизәлеш конкурсына да ныклап әзерләнгәннәр. Чыршы бөтен традицияләрне исәпкә алып, йолдызлар белән бизәлгән. Барлык җирдә утлы инсталляцияләр, матурлык һәрбер йортта. Башта интернеттан излибез, нәрсәләр барында нәрсәләр куярга мөмкин. Но үзебезнең фантазияләрне кушып та шундый матур менә иҗат җимешләре барлыкка килә. 3нче елында рәттән без шулай матур итеп бизибез. Авылыбызга ямь биреп торсын өчен. Биектау районында быел мүлмә җирлеге шаккаттыра. Монда мүлмә фест үткәрелә. Җигелгән атларда әкият геройлары, Чыршы янында дискотека һәм әлбәттә боздан сыннар. Без моның өчен башта су буена төшеп бозаны кистек. Шуннан авыл егетләр белән бергә ташыды шул бозарны. Иң мөһиме, авылларны бизәүдә халыкның катнашуы. Республика конкурсына гариза җибәрүчеләр саны елдан-ел арта. Җиңүчеләрне бүләкләү өчен 11 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Конкурсантлар 6 номинация буенча бәяләнә. Алар Татарстанның иҗтимагый палат сайтында билгеләнгән. 11 эшче төркеме ялларда барлык 43 муниципаль район һәм 2 шәһәр округында булып башкарылган эшләргә бәя бирде. Район җирлекләре ничек бизәлгән, нинди чаралар үткәрелгән, фото һәм видео хисапларны 16 гыйнварга кадәр кабул итәләр. Ай ахырында экспертлар нәтиҗәне чыгарып җиңүчене игълан итәргә тиеш. Айгөл Бәдретдинова, Яңа гасыр каналы. Бүген искечә яңа елны каршылый торган төндә бу уңайдан без республиканың иң борынгы чыршысын эзләп таптык. Тәтеш районында үсеп утыра, аңа 133 яшь. Алтай тавы агачын үз вакытында граф Маластвов утырта. Вот это и есть самая знаменитая ель, произрастающая на территории Тетюшского района. Биеклеге 33 метр, киңлеге 17. Бу республикадагы иң зур һәм карт чыршы. Аны 1887 елда утырталар. Ул Алтай тавы тукымына карый. Живут они до 300 лет. Бу агачлар 300 елга кадәр яши, ләкин республика шартларында шуның кадәр яши алуы шикле, ләкин бу агач Татарстанда иң олыларның берсе. Еш кына авыр бала, әмма без аны дәвалап торабыз. Агач морзалар утарында үсә, аны граф Владимир һәм Елизавета Маластовлар утырта. Монда аларның юкәләре әле һаман үсеп утыра. 19-нчы гасыр азагында аларның алма агачлары һәм күлләре булган. Анда форель балыгын үрчеткәннәр. Это самое прекрасное место, которое для Маластова было особенно любимым. Маластовлар өчен бу урын иң яраткан җирләрнең берсе була. Моннан зур аланга, Идел елгасына һәм әлеге чыршыга манзара ачылган. 133 ел эчендә чыршы бер якка авышкан. Сөембикә манарасы кебек үк бер үк тарафка бу җилләр кисешенә бәйле. Хәзер Долгая Поляна авылында 2 кеше яши. Петр Дубровин пенсиягә чыккач, чирек гасыр элек күченә. Вот знаете, до слез, что дети вокруг елочки ходили и бумажные игрушечки вешали. Монда балалар йорты булган. Балалар чыршыга кагаз уенчыклар Оннары картлар йортына әйләнә. Алар чыршыга сокланып караган. Бүген дөньяда иң борынгы чыршыга 9000 ярым яшь. Ул Швециядә Фулфелле тауында үсә. Тәтеш чыршысының әле ярты гомерендә яшәмәвен исәпкә алсак, аны әле берничә буын күрә алачак дигән сүз. Тәтеш районыннан Айза Шаймарданов, Салават Мөхәммәдуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, кыска вакытта рекламадан соң сезне спорт яңалыклары һәм һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә мин сезнең белән саубуллашам, исән имин булыгыз. Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов 13 февраль Татнефть аренада, 20 февраль Уфа аренада, 22 февраль Мәскәүдә Космос концертлар залында бер көндә 2 концерт. Гаҗәеп фильм концерты белән халык мәхәббәтен яулаган Айдар Ракипов тамашачылар сорау буенча сезгә дә килә. 20 гыйнвар Апас, 21 Кайбыш, 23 Чүпрәле, 25 Байлар Сабасы, 27 Сактаныш, 28 Менделеев, 29 Түбән Кама, 30 Муслим, 31 Лениногорск. Весь январь в автоцентре «Марка» новый Datsun по цене прошлого года от 370 тысяч рублей. Подарки продолжаются. Подробнее 4 пятерки, 3 семерки. Новые стандарты жизни в жилом комплексе «Солнечный город Супер». Звони, телефон в Казани 222 5333.
В автоцентре марка Nissan Qashqai от 1 миллиона 120 тысяч рублей. Зимняя резина и 100 тысяч на сервис в подарок. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Hayırlı kеш исәнмесез, эфирда спорт яңалыклары сезнең белән Илдар Сафиуллин. Швейцариядә яшьләр арасында Олимпия уеннары бара. Татарстан данын яклаучы Диана Мөхәммәтҗанова фигурлы шоу буенча Мәскәү егете белән бергә чыгыш ясап, көмеш медаль белән бүләкләнде. Ә хәзер башка темалар белән дәвам итәбез. Татарстан спортчысы Милена Быкова сноуборд буенча дөнья кубогы ярышында призлы урынга күтәрелде. Спорт чарасы Швейцариядә үтте. Параллель төрдә чыгыш ясау буенча республикабыз кызы Милена Быкова 3нче нәтиҗә күрсәтеп бронза медаль белән бүләкләнде. КамАЗ мастер командасы механиклары Дакар ралли ритмында чын мәгънәсендә мөгъҗиза ясады. Двигатель тулысынча сафтан чыккан автомобильне алар чираттагы этапка чыгарлык итеп төзекләндереп куйдылар. Пилотларның усталыгы төзек машинада күренә, ә механикларның маһирлыгы техника ватылгач ачыклана. 5 мәртәбә Дакар чемпионы Эдуард Николаев идарә иткән КамАЗ ватылып калгач, күпләр аның яңадан узышларга кушылуына ышанмаганда иде. Ләкин ял көнендә механиклар машинаны тулысынча ясый. В целом такая роль. Безнең алдыбызда шулай ук җитди максат тора. Ышанычны акларга кирәк. Киренке ярышларда чыгыш ясавыбызны дәвам итәбез. Хәзер Эдуард Николаев экипажы Дакарда аерым квалификациядә чыгыш ясый. Антон Шибалов белән Андрей Каргинов экипажлары 1нче урыннарда бара. Дмитрий Стотников 6нчы урында. Алда тагын 5 этап. Җиңүчеләр 17 гыйнвар көнне билгеле булачак. Татарстанның төрле иҗат төркемнәре спортта осталыкларын күрсәтте. Моның өчен махсус турнир оештырылган. Анда журналистлар, артистлар һәм актерлар туп тибедә осталыкларын күрсәтә. Быелгы спорт чарасы Татарстанның халык артисты Салават Фатхетдиновка 60 яшь тулуга багышланган иде. Җыр, бию һәм спорт иҗат коллективлары арасындагы ярыш күңелле мөхиттә узу белән үзенчәлекле. Һәр командада билгеле шәхесләр. Бүген төннең ничек үткәрергә белмәдем. Тизрәк шушы турнир башлансын да, тизрәк уеннар башлансын дип. Чөнки әзерлек тә быел көчлерәк тә булды. Турнирның дәрәҗәсе арта, көндәшләр көчәя елдан ел хәзер. Быелгы ярыш Татарстанның халык Россиянең ат казанган артисты Салават Фатхетдиновка 60 яшь тулуга багышланган. Җырчылар бездә 1000 эш туп. Шуның арасында менә иң шәпләрен сөйләп алганнар. Әле пока бер тапкырда җиңелмәделәр. Бу турнирда мине үлем җырчылар җиңәр дип. Чыннан да шулай булып чыкты. Җырчылар бу турнирдан кубок белән кайтып китте. Журналистлар 2нче урында. Кәрим Тинчурин исемендәге театр коллективы бронзалы булды. Әлегә менә шундый яңалыклар игътибар өчен рәхмәт. Спорт белән шөгыльләнегез. Сәламәт тәндә, сәламәт акыл. Исәнмесез, эфирда хаватырышы чыгарылышым сүзне гәнәчнең мәгълүматыннан башлап җибәрәбез. Яңа елга яңа шкаф купе белән. Хыялыгыздагы шкаф купены Данил Мастердан яңа елга 20% ташлама белән сатып алырга ашыгыз. Казан Восстание урамы 23нче йорт. Телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы кайда кар явачак, 5 градус салкын. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама Яршалы Алабугада урыны белән кар, температура 5 градус. Төньяктан Актаныш Шәгырҗи Менделеевскида кар көтелә, 4 градус салкын. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта сүрән көн, кар, 3 градус. Көньяк көнбатыштан Болгар буе Чүпрәледә явым-төшемнәр, температура 2 градус салкын. Чистай Нурлатмамада Ширмешан халкына синоптиклар болытлы көн, кар вәгъдә итә, 3 градуска кадәр салкын була. Юлларда кар көртләре һәм бозлавык сак булыгыз. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Артрит, артроз, остеохондроз. Доктор Ост самые грозные заболевания позвоночника и суставов лечит по передовым технологиям. Без операции и без протезов. Не терпите боль. Прямо сейчас запишитесь на прием в Доктор Ост за полцены. Мәркәзебез Казанда кар явачак, көндез 3-5 градус салкын, җил төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 762 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 90%, җирнең магнит кырын тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулай исән-имин булыгыз.